Hayırlı günler hürmetli kollegalar. Kerim Tinçören Teatrının boğalar için Asıl Kış Muzikal Ekiyeti premierasına bağışlanan matbuat konferensiyasını başlap jibereriz. Ham bizde bugün konakta Tufan İmamedinov, Kerim Tinçören ismindeki Tatar Devlet Drama ham Komediya Teatrının baş rejissörü, İlyas Kamal, sənət жетекçisi orkestrinin baş dirijörü, İlfak Hafizov, aktör, tüp rollerinin birisini başqaruшы. Туфан, ең бірінші болып сөзін сізге тапшырабыз спектакль нәрсе турында. Хәерле көннәр, хөрмәтле коллегалар. Безнең спектакль инде Рүзәл Мөхәммәтшинның әкиятенә нигезләнгән. Без аны инде 1-2 ел элек грант тоткан идек шул спектакльгә, әмма пандемия аркасында бу спектакль безнең чыкмый торган иде. Әмма менә хәзер вакыты җиткәндер дип уйлыйм. Һәм без аны инде асыл кыш ул төп геройлардан берсе, аны коткарырга кирәк һәм аны коткарыр өчен инде безнең төп баһадир инде шул баһадир юлга чыгып, шул кышны коткарып, шулай әкият бетә дип әйтсәм дөрес булмас, чөнки анда Рүзәл күп кенә теге сюжеттагы булган ул шул гади әкиятне катландыра, теге һәм балалар өчен кызыкрак булсын өчен инде сюжет линияларны тагын да күбәйтә. Шуңа күрә без аны анда татар халык әкиятеннән алган персонажларда күрербез. Анда су анасы, шүрәлеләр, аждахалар, гыйфритләр бар. Алар шундый кызык иттереп инде анда диалоглар да төзелгән. Балалар килеп инде күңелләрен ачырлар дип уйлыйм. Ни өчен анда безнең төп сәхнәдә инде төп сценография, бизәлеш, сәхнә бизәлеше ул безнең батутларны инде балалар бик яраталар, безнең персонажлар сикерә анда сугышалар да, бийләр дә, хәрәкәтләнәләр дә. Шуңа күрә шул батутлар безнең динамикада бирә инде. Безнең төп максат инде әкиятләрне куйганда, мөгаен әкиятләрне балалар өчен куйганда, ул кызык булырга тиеш. Күп сүзле булса, ул хәзерге балаларга анда кызык булмас дип уйлыйм. Шуңа күрә сюжет линиялары ул теге бик гади булырга тиеш түгел, теге әз генә катлаулырак булса, хәрәкәтле булса, бик әйбәт булыр дип инде бу әкияткә тотындык. Шуңа күрә кыскача әйтсәм, менә шулай була инде. Рәхмәт, тагы бер сорау гына бирәм. Сез менә афишада балалар һәм яшүсмерләр өчен дип язгансыз әлеге спектакльне. Ул ничә яшьлек балалар өчен менә нигездә? Анда безнең 1 яшьлек бала белән килсәң дә кызык була инде, 12 яшьлек балалар килсә дә аларга да кызык була. Ни өчен? Чөнки теге анда безнең сугышу моментлары да бик күп инде. Анда кылычлар, калканнар, теге йөгерүләр, төрле уеннар. Шуңа күрә аларга да кызык була дип мин уйлыйм. Зурларга да инде, зурларга анда Рүзәл бик әйбәт шигырьләр дә язды. Аларның инде мәгънәсен зурлар күбесенчә аңларлар. Теге бөтен положительный геройлар, алар гел ниндидер читлектә, аларга иреклек кирәк. Менә иреклек турында инде төп текстның инде
темасы ирек, шуңа күрә зурлар аны күбрәк менә бу яктан ачырлар дип уйлыйм. Демәк, төрле яшьтәге балалар белән әти-иниләргә рәхәтләнеп әлеге спектакльгә килеп, үзләренә дә карарга менә дигән тамаша булачак. Ие. Без Рүзәл белән сөйләшкәндә, аның ниндидер бер төп темасы булырга тиеш дип без сөйләшкән идек. Менә ул ачыкланмаса, ул дөрес тә булмас, чөнки һәр әкияттә мораль булырга тиеш. Ул шуңа әкият шуңа нигезләнгән иде, моральгә. Хәзерге вакытта татар халкына нәрсә җитми? Рүзәлне подвел, да? Шуңа күрә без шул темага әкият, безнең өчен әкият булып калмасын ул ирек. Бик зур рәхмәт. Ильяс, спектакльнең музыкаль бизәлеше турында да берничә сүз әйтеп китегезче. Хәерле көннәр. Спектакльгә музыканы бик талантлы композиторыбыз Зөлфия Раупова иҗат итте. Ул безнең Мәскәүдә яшәп иҗат итә. Һәм менә бу спектакль баштагы вакытта иҗат ителгәндә Рүзәл белән Зөлфия тарафыннан ул инде мюзикл буларак күздә тотылган булган. Әмма безнең инде андый ук мөмкинлекләр юк театрда. Бездә безнең театр драма һәм комедия театры. Ләкин шуңа да карамастан безнең бик көчле, талантлы актерларыбыз бар. Һәм мөмкин кадәр бөтен музыкасының моңын биреп һәм тулысынча матур итеп җырлап, башкарып, шуны без әзерлибез. Һәм миңа калса бик музыкаль яктан бик бай, кызык, моңлы һәм инде ул җанлы башкару булачак, әлбәттә. Җанлы оркестр белән, җанлы тавыш, җырчылар, безнең актерлар була инде. Һәм бик кызык булыр дип уйлыйм. Көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Илфак, сүзне сезгә тапшырабыз. Сез белүемчә, әлеге спектакльдә 3 рольне башкарасыз. Шүрәле, Айбарс һәм Тулпар рольләре. Ничегрәк гомумән киенүләр, ясанулар һәм бөтен актерлар да шулай берничә роль башкарамы? Бөтенесе дә диярлек. Хәерле көннәр. Һәммәгезгә дә чынлап та спектакльдә 3 роль уйнарга туры килә. Алар бер-берсе белән кисешмиләр. Кыскача гына әйткәндә, менә Туфан Рифович әйтте бит, безнең төп баһадирыбыз дип, ул инде асыл кошны азат итәргә бара. Мин аның туганы башта Айбарс, безнең Илбарс төп каһарманыбыз булса, Айбарс. Мин инде мәгарәдә калам, мине алып калалар. Ул батырлыклар кылганда, аннан соң төрле маҗараларга юлыгабыз бит инде. Анда эштәлегенә бик керәсем килми, ләкин шулай да үзебезнең милли каһарманнарыбыз дип әйтик инде, Шүрәледә, Суанасы, Гыйфрит, Тулпар, менә аларны ачуы автор ягыннан бик матур һәм беләсезме, ул аны үзебезчә ачкан. Соңгы вакытта спектакльләрне бигрәк тә балаларга булган әкиятләрдә ачканда заманча дип ачалар. Я ул Шүрәле бүгенге көндә йөри ул, я берән инди русча әйткәндә супер көче бар аның, ул көчләр бар. Ләкин әлеге спектакль нәрсәсе белән миңа һәм менә үзебезнең катнашкан артистларга якын, ул безнең элеккеге гореф-гадәтләргә барып тоташкан. Ул безнең автор тарафыннан элеккеге Болгар чорында дип башланып китә. Ләкин ул безнең теге Болгар гына түгел, без аны үзебезнекенә әйттек инде теге. Аңа бик басым ясамадык, ләкин безнең халыкның элеккеге чорында дип башланып китә. Һәм менә шул элеккеге чорын без аны әлбәттә үзебезчә куябыз, теге замана өчен бик актуаль булсын өчен, ләкин бернинди дә теге кыланулар юк. Шул ук Шүрәленең көчедә, кытыклавында һәм аның куркуында, Тулпарның очып йөрүедә, алар бит безнең элеккеге мифлардан килгән һәм аны бернинди бузусыз яңа күрсәтү. Мин аны бузу дип әйтмим, барында батутлар, анда бар безнең теге бүгенге көнгә яраштырылган җиһазлар артист өчен ярдәм итә торган. Ләкин алар безгә ярдәм генә итә. Алар аны заманлаштырып, элеккеге гореф-гадәтләрне бузмый. Хәтта шул Шүрәленең качышлы уйнагандагы теге безнең халыкка хас бит санаулар.
качканда саныйбыз бит, шундагы сүзләр дә, сүз тизмәләр дә элеккегечә саклап кала. Телебез шундый бай. Рүзәл аны шундый матур тел белән язган, анда бернинди рус сүзе генә түгел, анда татарның да элеккеге җырлы, моңлы сүзләре яңгырап тора. Хәтта сихер күренешендә дә, сихер димибез инде, тылсым дибез. Без анда тылсымлыйбыз. Шул тылсымның барлыкка килүе, аны режиссер тарафыннан безгә менә әсәрне укыгач та башта мин аңламый калган идем. Нәрсә белән шаккаттырырбыз соң дип. Ләкин Туфан Рифович үзенең тәкъдимнәре белән әйтә, менә монда шушындыйрак сихер булачак. Сез менә моны булайрак аңлыйсызмы дигәчтен, аңлап кирип киттек тә, ул шундый тылсымлы спектакль булып чыкты. Һәм инде ул сикрүдән генә түгел, бергә шунда оркестр белән бергә эшләүебездә, балалар янына да чыгуыбызда. Әлбәттә, бүгенге көндә дөнья вазгыяте белән без балалар белән турыдан-туры элемтәгә чыга алмыйбыз спектакль вакытында. Ләкин шулай да безнең әңгәмә бар. Ягъни без балалар белән бергә эш итәбез. Һәм шунысы миңа үзенчәлекле, менә 35 ел яшәп, минем әле батутта сикергәнем юк иде. Худайның рәхмәте, мин беренче тапкыр шушы батутта сикерә башладым. Укып бетергәч, әлбәттә, әллә нәрсәләр шисикләйдер. Сальтылар атасы киләдер, җыгылган чаклар да бар, матлар куйган чаклар да бар. Хәзер 35 яшькә җиткәч, әле теге 3 бала атасы булгач җаваплылык артты микән, куркыта. Шунысы белән теге икеләнеп, ләкин ул куркуларны җиңәргә ярдәм итә безгә режиссерыбыз һәм безнең Марсель, менә ул теге биюләрне куя, һәм Илнур дигән яшь режиссерыбыз килде. Алар безгә техник хәрәкәтләр өйрәтә. Ничек җыгылырга, ничек сикерергә. Һәм без ничектер сүздән тыш, русча әйткәндә эффект бар бит әле. Төрле-төрле сикерүләр, төрле-төрле рәхәт ниләр белән уйнап, янып яшибез. Анда бернинди туктап тору юк. Анда һәр вакыт хәрәкәт, анда һәр вакыт темп, һәм шул темп ничектер яздырылган тавыш белән түгел, нәкъ менә оркестр белән. Анда кирәкмәгән вакытта, мәсәлән, без җыгылганда аларның уеннары, безнең теге шаяру вакытында аларның безгә кушылып китеп, менә шулай бергә агып уйнавыбыз, ул ниндидер бер сихри дөнья китерә. Әкиятнең асылы да шул тылсымнар аша иреккә китерә торгандыр да инде. Нигән киенеп өлгерәсезме дигән сорауга, бар бер җир, шүрәледән соң тиз генә тулпарга киенергә кирәк, аның арасында бер сихер генә яңгырый. Ул вакытта инде ярдәм итәрләр дибез. Репетициялар бара, теге бөтен киемнәр дә бит әле киелеп каралмаган. Җитешербез, Алла бирсә. Җитешмәсәк, Туфан Рифович бер нәрсә уйлап табыр әле, әзрәк сузырбыз. Шул. Илфак, син бик матур сөйлисең, үземнең дә барасы килә. Барасы килсен идең. Чөнки иң басым яссы килгән әйбер менә минем теге артист буларак та, әлбәттә, уйныйбыз замана спектакльләр бар безнең театр репертуарында, әкиятләр, мәсәлән, шул Шреклар да кертелгән әкиятләр бар, Шымшым маҗаралары да бар, теге йорт хуҗасы. Ә менә бу асыл кыш шуның белән аерылып тора да, ул безнең гореф-гадәтләребезне ача. Андагы менә һәрбер шүрәленең йоласы да ачыла, суанасының да, һәм шул ук вакытта бүгенге көнгә булган проблемалар, элеккеге проблемалар бит инде, мәсәлән, бүгенге проблемалар элек булган. Алар да ачыла, һәм балаларны ниндидер теге ерактагы сихри дөньяга алып кермәсә дә, барыбер ул безнең нәкъ менә татар мөхите белән аерылып тора. Монда бер сорау бирмичә мөмкин түгел, сез бигрәк тә Рүзәл язганда, элеккеге сүзләр белән язган дидегез. Хәзерге заман балалары әлеге спектакльне аңлармы, әлеге сүзләрне? Ул яраклаштырылганмы? Я булмаса, ул менә теге балалар да өйрәнергә тиеш дигән шундый ишарә белән эшләндеме? Без аны алымнар белән, менә алымнарга карасак инде, без менә аны гадирәк тәшләп була инде. Мәсәлән, алар качышлы уйныйлар, качышта шутларга була 1, 2, 3, 4, 5, мин сине эзлим дип. Яки менә Рүзәл язды, эзлимен. Вакыт күбен белмимен, вакыт күбен белер идем, мин бит берни күрмимен, инде озак сөйләдем, артык башка түзмәмен. Менә шундый шигырь юллары белән үрелеп бара ул. Менә гади юл белән баргамы, яки әдәби юл, матур әдәби телле юл белән барга. Минемчә, теге динамика булса, теге актив хәрәкәт булса, анда балалар
аны ишетер дә, аңлар да, аларга бу сүзләрдә кызык булыр, ничек син аны бу сүзләр белән уйныйсың. Шуңа күрә без теге аны уйнатып, балаларны уйнатып, бергәләп инде эшләргә тырыштык. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик рәхим итеп. Булмаган чакта мен тагын бер сорау калды. Шундый рәсемне әйткәндә, менә актерларның икешәр роль уйнавы бу ниндер оптимизация я булмаса режиссер аламамы? Ни өчен нәкъ шулай эшләргә булды? Чөнки Илфак әйтте, ул бер үзе генә түгел, башка актерлар да берничә роль башкаралар аңлавымча. Әйе, ул оптимизация сүзе дөрес булмастыр. Ни өчен? Чөнки безнең бу теге партиялар, вокаль партиялары бик теге катлаулы. Һәм театрда җырлый торган актерлар шул хәтле күп безнең күп түгел инде, безнең оперный театр түгел, шуңа күрә музыкаль театр булса да, безнең күбесенчә драматик спектакльләр. Шуңа күрә кем бу партияны җырлый ала, шул безнең спектакльгә керә. Безнең критерий бик теге бик гади. Шуңа күрә теге һәр персонажның, һәр баһадирның үз партиясе бар. Алар шул партияны җырларга тиеш. Шуңа күрә алар берничә роль уйныйлар инде, җырлый торган актерлар. Һәрбер роль димәк җырга ниндә булса җыр башкара. Ну, таяна, ниндидер җырга таяна, күбесе. Шуңа күрә шул яктан чыгып инде бер артист берничә роль уйный. Анда безнең менә 12 персонаж дип әйтик, катнашалар. Безнең анда Әти, Әни, Шүрәле, Гыйфрит, Асыл кош. Анда безнең берничә генә кеше уйный. Ләкин алардан тыш безнең әле бар ярдәмчеләребез, 4 яшь артистлар һәм студентлар да, алар да менә бу әлеге спектакльдә тылсым булып, төрле хәрәкәтләр белән баетып торалар. Теге кеше әз дип әйтә алмыйм, бу спектакльдә безнең кеше шактый. Бик массовый спектакль дип әйтәм, чөнки артта да анда безнең 12-гә якын оркестр кешесе генә утыра. Бу бик мастаплы, зур эш һәм аның теге тере тавыш белән уйнавы, менә шушында әлеге мизгелдә барлыкка килүе балаларның күңеленә хуш булсын иде. Ни өчен генә дисәк тә, яңа ел әкияте ул балалар өчен, ул теге күрсәттемдә беттемгә түгел, тәрбияви чарасы да булсын иде дигән теләктә. Һәм нәрсәсе әһәмиятле безнең өчен, ул тулысынча безнең театр кеше белән куелган. Теге читтән чакырылып килгән анда нинди генә һөнәр иясе булмаса да, теге бөтенесе үзебезнекеләр, җырчылар, актерлар, оркестр үзебезнеке. Һәм әлбәттә менә шунысы безгә бик кадерле. Һәм шуңа да кайбер персонажларны инде бер кеше башкарырга мәҗбүр берничәне. Һәм шуны өстәп әйтәсе килә, әгәр дә ни булса, әкият алдыннан безнең инде гадәттәгечә чыршы тирәсендә маҗаралы уеннар да була. Бу балалар өчен Кыш бабай кар кызы белән ул гадәттәгечә булса да, ул безнең һәр вакыт яңартылып тора инде. Андый чарасы да булачак әлеге спектакль алдыннан. Спектакльдәге рольләрне менә башкаручылар минем күз алдымда, анда бик йолдызлы состав, Туфан алар турында әйтеп үзегез әйтәгән кайсы актерлар уйный. Менә безнең мәсәлән бар бәләкәй рольләр, Әти, Әни, алар иң башыннан чыгалар да, аларның эпизодлары бик кичкенә, аннары алар теге җырга гына иң соңыннан кушылалар. Шуңа күрә зур артистларга 3 реплика биреп инде аларны гел чыгарып булмый. Шуңа күрә аларга да шуңа күрә берничә роль бирдек без. Анда, кешеләр анда безнең күп, Илфак, Салават, Фәрхәт, аның фамилияларын әйтеп хәзер теге программада карап, Артемнар, анда бөтен җырлый торган актерлар инде безнең спектакльдә катнаша. Шуңа күрә
Келегіз қарағыз бик қызық бола деп ойлаймын. Актерларға да бик ошый, қоюшыларға да бик ошый. Инде шуңа күрә без бергәләп сезне безнең залларда күрсәк, без бик шат булырбыз. Сезгә дә, балаларга да, зурларга да инде кызык булып була дип уйлыйм. Безнең бер сорау бар, рәхим итеп. Намда Силеттигез башка ялларны да сез куядырыгыз бит инде. Гадәттә, менә укучыларның каникуллары бит инде дәвамрак январдан сез 5-сендә туктаткансыз. Ни өчен шуның белән бәйле? Аннан соң билет бәясе ничегрәк? Хәзерге вакытта татар телендә балалар сөйләшү балалар кими бара, менә тамашачыларны җыю ничегрәк илдә? ТНВда кебек русча, татарча спектакльләрдә сөйләшү кертеләме, юкмы? Башка елларда мин бу театрда баш режиссер булып эшләгәнем юк иде. Бу бит минем теге 4нче ай гына бу театрда эшләвем баш режиссер буларак инде. Татар безнең инде спектакль татар теленә генә бара, анда тәрҗемә безнең наушникларда, теге аңламаган балалар, бәлки аларның әти-әниләре, алар тәрҗемәне наушникларда тыңлый алырлар, анда проблема безнең юк. Әмма сәхнәдә безнең татар теле генә яңгырар. Безнең шундый спектакль инде без татар халык персонажлар турында әйтсәк, инде алар русча сөйләшә башласа, инде бу апокалипсиска инде якын көн җитте дип әйтеп тә була инде. Ләкин ул безнең афитез белдерәм, театр тарихында булды. Мәсәлән, 2 ел элек безнең бер спектакль татар телендә дә, рус телендә дә куелды. Бер көнне татарча уйнадык, татар артистлар белән. Аннан соң килгәннәр русча уйналды. Ул практикада булды, без аны үттек. Бүген көндә чынлап та татарча гына уйныйбыз. Менә бу сез әйтәсез дә бәйләргә килгәндә дип, кәртә безнең сайттан кирип карасагыз, анда инде 300-400 тәңкә урыннан тора инде, кайсы җирдән алуыбыздан карап. Бу балаларга, ләкин менә бу сәйте бездә нигә 5-сенә кадәр генә дип, гадәттә балаларны менә бу каникул алдыннан мәктәпләр белән алып киләләр. Бу безнең 22-се премьера булачак, көн саен 2-шәр тапкыр булачак, һәм алар бөтенесе алып киләләр яңа ел форсатыннан дип балаларны. Берсе икесе инде ул гадәттә бәйрәм һәрбер кеше өендә. Аннан соң 3-се, 4-се, 5-се көнне ул гаилә белән килеп карар өчен. 5-сеннән соң кемнәр анда ни? Я авылга кайтып китәләр. Анда инде барбыр балаларның саны кими башлау аркасында инде ул безнең көндезге спектакльләр кими. Ләкин ул кими булмый дигән сүз түгел. Без гастрольләргә чыгып китәбез бу әкиятләр белән. Әйтик, Бөектау районында да анда бар безнең. Монда үзебездә уйнамасак та башка җирдә уйныйбыз. Уйнар дәвам итә. Тагын сорауларыгыз? Премьерный показ журналистлар өчен кайчан булачак? 22-се сагат 1-дә. 11-дәме? Я булмас. 14-дәме? Безнең без 11-дә безнең беренче показ булырга тиеш анда. Бәлки ул журналистлар түгел үз балаларыбызны алып килеп уйнатырбыз, аны билгеләрбез әле. Ансын турында сөйләшкәнем, төпләп сөйләшкәне юк, шуңа күрә хәзерге вакытта әйтә алмыйм дип информацияны. Яңадан өстәмә мәгълүмат булачак. Ярый, бик зур рәхмәт. Алайса без 22 декабрь көнне, хөрмәтле коллегалар, премьерный показга барып, әлеге тылсымлы әкиятне беренчеләрдән булып карый алачакбыз. Хөрмәтле коллегалар, сезгә уңышлар. Килеп караучы балалар күп булсын. Инде барып карыйсы килә өчендер, сеңне әйткәндә балалар белән бергә. Барчагызга да хәерле имин көннәр. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, сау булыгыз.